Кыйык авылында яшәүче йөзләгән әти-әнинең иртәсе бүген мәктәпкә керү юлында башланды. Әле кичә генә биредә беренче сыйныфка кабул итүчеләрнең исемлеген чыгарып беләләр. 300 бала кергән. Ә менә тагын 200-гә якынын әлегә кайда укыячагы турында белми дә. 176 бала беренче класска эләкмәде. Ә кая барырга бу балаларга хәзер укырга? Уку елы башланырга 2 ай калды, ә алар балаларын Кыйыктагы бердән-бер белем йорты алгоритм лицейна бирә алмаячак. Әти-әниләр бүген мәктәптән моны дәлилләүче документ алырга килде. Директор отпускта диделәр. Ну, директор булмаса, бит заместитель булырга тиеш, ул чыгарга тиеш иде. Вот охранники вот пускают только по одному. Инжи Гафурова быел монда кызын укырга бирмәкче булган. Гаризаны апрельдә үк тапшырганнар. Бирегә үк әзерлек дәресләренә йөргәннәр, әмма исемлеккә эләкмиләр. Андыйлар монда йөзләгән. Яшын суккандай вот шундый, но без, конечно, расстроены. Эшкә чыгасы идек. Ипотека 40 мең түлибез аена, түләргә, ну, эшләргә кирәк. Сәгать 3-кә хәтлек кем биргән документ, ала беләкте ди. Потому что по списку они идут первые, а калганнар юк. Ни льготы юк диделәр безгә, ни пропискада роль уйнамый, урын юк, гафу итегез. Мәктәп кирәк инде монда һәр хәлдә, чөнки балалар бик күп. Лицей 1200 балага исәпләнгән, әмма бу ел ук 2500 укыячак. Керми калганнарга башкалага йөрергә тәкъдим иткәннәр, әмма иртән Кыйык-Казан юлында зур транспорт бөкеләре хасил була диләр. Баланы иртәнге 5-тә, 4-тә, 5-тә торгызырга кирәк була. Алар анда укый да алмаячаклар инде. Мәсьәләгә ачыклык кертүне сорап, без Питрәч башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Биредә дә Казанда 4 мәктәпнең берсен сайларга киңәш итәләр. Бу проблемадан чыгуның бердән-бер юлы, чөнки район мәктәпләрендә урын юк. Без балаларны укыта алмыйбыз, шуңа күрә родительләргә будет предложено Казанның 4 мәктәбе. 21-нче гимназия, 150-нче мәктәп, 42-нче мәктәп и 68-нче мәктәп. Баланы Казанга әти-әнисе алып барырга тиешме, автобус бирәчәкләрме? Бу сорауга төгәл җавап юк әле. Чөнки хәзер районда 18 автобус йөри. Шуларның 6-сы булай да Кыйыкка хезмәт күрсәтә. Балалар анда ничек барып җитәсен, хәзер вакытта хәл итәбез. Хәзер 62 мең кешелек Питрәч районында 18 мәктәп бар. Кыйык авылында гына 25 мең кеше теркәлгән. Һәм бердән-бер мәктәп эшли. Тагын берне төзергә тиешләр. Проекты әзер, урыны билгеле, әмма акча мәсьәләсе хәл ителмәгән. Руководством района направлено письмо. Питрәч районына яңа мәктәп һәм балалар бакчасы кирәклеге турында без республика җитәкчелегенә хат юлладык инде. Анда карарны быелның 3-4 кварталында кабул итәргә мөмкиннәр. Ул очракта без уку йортын киләсе ел планына кертеп, төзелешне башлап җибәрәчәкбез. Имеется у нас земельный участок выделенный под строительство и детского сада, и школы. Хәзер Питрәч районында мәктәп яшендәге 8200 бала исәпләнә. Шуның 1150-се быел беренче сыйныфка бара. Әмма аларны райондагы мәктәпләргә бүлә алмаячаклар, чөнки иминлек һәм санитария таләпләре үтәлмәячәк. Шуңа күрә Кыйыктагы әти-әниләргә Казан мәктәпләрен сайлыйсы кала. Питрәч районыннан Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.